Сәлем, бүгінгі шығарылышта Мәскәүгә һәм Петербургка сәяхәт итүче Балташ сырлары Мәскәүдә ковидка бәйле яңа шикләүләр һәм кит эшенә эләгеп исән калган дайвер. Хәзер тулырак. Татар-информ шәп бош исемнәр белән сөендерүен дәвам итә һәм Балташ районында җитештерелгән сырны Мәскәүгә һәм Санкт-Петербургка алып китәләр. Ссылка алып киткән шикелле. Шунлыкта барысы бик гади анда Татарстан Республикасының икътисад министры урынбасары Рауль Сиражиев кайта Балташка күрешә, ул Балташ районы җитәкчесе Рамил Нутфуллин белән тегендә монда йөриләр һәм ахыр чиктә Балташ сөт җитештерү нәрсәсе була инде ул заводына баралар һәм шунда вакытта менә бу министр урынбасары сорый, кайларга таратасыз үзегезнең сырларыгызны дип, һәм анда әйтәләр безнең сырларны Мәскәүгә һәм Санкт-Петербургка алып китәләр дип әйтәләр. Мин бик шат әлбәттә Балташ сырлары өчен кемдә булса сәяхәт итәргә тиеш бит инде Балташтан. Сырлар булса да йөрсен, тик әзгенә көнләшәм, мин монда бернинди вакытымда, мөмкинлегем дә яганда Мәскәүгә сәяхәт итәргә сырлар әнә рәхәтләнеп йөриләр. Балташ сырлары шундый инде бар. Мәскәүдә ковидка бәйле яңа шикләүләр 29 июньгә кадәр озайтылды. Бу турыда Мәскәү мэры Сергей Собянин хәбәр итә. Монда берничә пункт бар. Беренчесе, зур чараларда катнашучыларның саны 1000-нән артырга тиеш түгел һәм жанатарлар өчен фан зоналары ябылачак. Икенчесе, кафе, рестораннарга бәйле шикләүләр анда кичке төнгө була инде 11-дән иртәнге 6-га кадәр кешеләр кабул итәргә ярамый. Әмма айрым рестораннарга, кафеларга ярый. Аларга йөрүче кешеләр вакцинациянең 2 этабында үткән булырга тиешләр. Алар QR-код ярдәмендә яки вакцинация үтте дигән справка белән керә алачаклар андый урыннарга. Һәм шулай ук айрым категория гражданнар өчен өлешчә мәҗбүри вакцинация булачак, аларның исемлеге монда чыгачак. Әмма башта мәҗбүри вакцинация булмаячак дип хәбәр иткәннәр иде. Һәм бу ситуациядә ике якта бик кызыклы күзәтергә һәм дәүләт һәм халык дигәндә мин бөтен кешене күз алдында тотмыйм. Менә шушы вакцинацияга бәйле һәм башка шуның тирәсендәге темаларга бәйле конспирология һәм теория заговоры белән җинләнеп йөргән кешеләрне мин монда сездән сорарга да куркам. Вакцинацияга мөнәсәбәтегез нинди дип. Дөресрәге мин куркам сезнең арагызда шул теория заговоры белән мавыгучы кешеләр барлыкка килер дип, барлыгы ачыкланыр дип, һәм бу миңа бик моңсу булачак әгәр дә чыннан да шулай булса. Һәм бу дәүләткә килгәндә аларның менә ул шикләүләре, мин аңлыйм, алар югалып калганнардыр инде. Халык вакцинацияга килмәүнең сәбәбе беләсезме нәрсәдә? Чөнки ул бушлай. Әгәр дә ул түләүле булса, кыйбат булса, айрым категория гражданнарга гына була дисәләр, анда 1000 штук кына калды бетә дип әйтсәләр, менә шул конспирология белән җинләнүче кешеләр иң беренче булып чабырлар иде әлбәттә. Миңа калса. Һәм дәүләтнең шикләүләренә килгәндә, алар шундый кызык. Бу урында ярый, монда ярамый, көндүз ярый, кич белән ярамый. Ул шундый кызык әйбер, ковид. Тегендә бар, ул монда юк, тегендә активрак, монда пассиврак дигәндәй. Нәрсәгә мин бу турыда шулай борчылып сөйлим? Минем бит июль уртасында Мәскәүгә концертка барасы бар һәм ул концертка билет инде 2019 елның декабрь башында ук алып куелган иде. Ул 2020 елның июлендә булырга тиеш иде. Күчерделәр 1 елга. Хәзер менә 2021 елның июлендә булырга тиеш. Зур стадионда, һәм ул стадионда явно 1000 кешелек кенә түгел инде сыйдырылыш. Һәм менә мин әзрәк кенә шулай кысып борчылып торам, нәрсә булып бетәр икән бу дип. Ярар, сорыйм инде, сез вакцинацияга карата нинди карашта? Языгыз инде языгыз. Нәрсә уйласагыз да языгыз. Теория заговорларга ышансагыз да языгыз, әйдәгез бергәләп сөйләшербез. Кызык бит. Хәзер моңсу хәбәрләр, әмма озакта бер яхшы хәбәр дә булачак. Россиядә азык-төлекнең бәя артуының айлык күрсәткече 2016 елгы рекордны бәргән. Һәм ул хәзер 6,2%-ка тигез. Росстат хәбәр итүенчә, ел эчендә азык-төлеккә бәя 8,7%-ка арткан. Кунакханә, отель, хостелларда яшәү бәясе урынына карап 3,5%-тан 11,7%-ка кадәр арткан. Начар хәбәрләр шуның белән биттеме? Борчылырга урын юк, алга таба яхшы хәбәр булачак. Бүтән җирдә дә бәяләр арткан кебек тоелса да, бер өлкәдә бәя кимегән. Кабер казучылар хезмәтенә бәяләр 1,8%-ка кимегән. Яшәүе кыйммәт булса да, үлүе арзан булачак дигән сүздер инде бу.
Амин. Екатеринбургта студент егетнең чәч төсе өчен диплом билгесен төшергәннәр. Бу хәл Урал политехник колледжында була. Анда диплом йоклаганнан соң студентларны җыеп, билгеләрне әйтәләр һәм шул вакытта бер мөгаллим студент егеткә эндәшеп, ну синең монда барысы да неоднозначно, чөнки йоклауың синең әйбәт булды, менә чәч төсләрең, яшел чәчләрең синең бөтен нәрсәне бозып ташлады дип әйтә. Шуңа күрә сиңа шәп билгесе урынына яхшы билгесе куябыз дип әйтә. Егет әлбәттә моның белән килешми, ул апелляциягә бирә һәм бәйсез комиссия вәкилләре егет яклы булып чыгалар, әлбәттә инде. Һәм ахыр чиктә егетнең билгесен 4-дән 5-гә төзәтәләр. Азакта колледж әлеге егеттән гафу үтенә. Менә шулай. Менә ул егет. Менә фотосы. Америкада дайверны кит йоткан 56 яшьлек Майкл исемле аквалангист тыныч кына суда амарлар җыеп йөргән вакытта, тутып йөргән вакытта, ул кит авызына эләгә. Аның үзенең сүзләренчә, ул башта кискен төртү сизә һәм кап-караңгы урында пәйда була. Ул башта үзен акула эченә эләккән дип уйлый, әмма тәнендә яралы эзләр, тештән җәрәхәтле эзләр тапмаганга күрә үзенең кит эчендә икәнлеген аңлый. Һәм шуның нәрсәдә икәнлеген ачыклагач, ул инде исән кала алмам дип уйлый, әмма яшәү теләге шул кадәр көчле була, ул кискен хәрәкәтләр ясый башлый, акулага түгел, китка бу очрамый һәм ул аны кире чыгара. Хәзер ул больницада, әмма аның сәламәтлегенә бернинди куркыныч та янамый, Аллага шөкер. Галимнәр сүзләренчә, китлар кешеләргә карата, китларның кешеләргә карата андый агрессия күрсәтә торган гадәте юк, алар кешеләргә карата бик тыныч һәм яхшы мөнәсәбәттә, һәм бу мөгаен очраклы хәл булгандыр. Алар шулай авызын ачып йөри торган гадәтләре бар икән китларның, һәм авызын ачкач анда күз күреме начарая була инде. Әз әйберне күрә була инде. Һәм шуңа күрә кечкенә генә кешене, амарлар тотып йөргән кешене күрмәгән булып чыга инде. Менә шул инде кешенең тормышында менә шундый зур вакыйга булды. Ул кит эчендә булып чыкты һәм исән калды. Бик сөйнәбез аның өчен. Мин монда басып тора шул кадәр пештем, бик нык бигәннән соң шикелле пештем. Мин шулай матур итеп атна җырына борып җибәрмәкче булам. Шундый искиткеч килеп чыкты инде бу мине мактап языгыз комментарийлар, рәхмәт. Һәм безнең бу атна җыры ул Илгиз Шәйхразиевның Бию пәрие җыры, ул Бию пәрие спектаклендә яңгырый. Әлеге җыр шундый дәртле инде, менә биисе килә, чыдап булмый. Шуңа күрә әйдәгез хәбәтне без бергә тыңлыйбыз шуныймы? Биебез. Үзегез нәрсә тыңлыйсыз, нәрсәләргә биергә яратасыз, нинди музыкага, нинди көйләргә, шуны язабыз. Һәм мин сезнең белән саубуллашам инде, чөнки минем баш мием кыза башлады буга инде бу үсте. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз. Яшермә чыгар да быгаулардан арынны давасын тапып. Бергә бәйдән ашканны. Bye.